Инглиз телендәме, башкамы, Авропа телләрендә сөйләшәбез. Сүз саен менә шул ук теге ничә җыл буена Татарстан җөмһүрияте дип килә идек, җадан Татарстан Республикасына кайттык. Татарстан Конституциясенә кайттык. Шуңа күрә менә бу мәҗлеснең төп максаты да фикерне өйрәнеп, берләштерү, берләшү, стандартлаштыру дип әйтикме. Шуңа күрә менә сезнең фикерегезне ишетәбез, сезнең фикерне ишеттек. Менә иң әүвәл аваз дигән сүз өчен Алла рәхмәт яусын. Фәрит хәзрәт, аннан соң сүзне баш. Менә татар теленең җөмлә төзелеше бар, әйе бит. Урыс теленеке бар, гарәп теленеке бар. Гарәп теленеке белән урыс теленеке күпмедер дәрәҗәдә охшаш. Сүз тәртибе бит татар телендә башкачарак. Ә гарәп телендәгечә сүз тәртибен, тәртибен күчерәләр дә, шул гади генә, әйтик, пакласын сине Ходай Тәгалә, әйтик, аны Ходай Тәгалә сине пакласын диләр. Пакласын түгел, сөендерсен дигән сүз кирәк. Гомумән, сүзне дә дөрес кулланмыйлар. Мәсәлән, үзем мин һәр атнаны җомга көнне инде иман сәхифәсе чыгарам. Шуңа дога таба алмыйча интегәм. Инде миндә дүрт-биш дога китабы бар, аларны биреп бетердем. Инде аптырагачтын, мескен дип әйтмим инде, ну татарча грамотасы юк инде. Равил Гайнетдин кул астында эшли башлаган бер милләттәшебезнең Мөселман календаре 2017 дигән нидән бирә башладым. Юк инде менә чыктым аркылы күпер. Менә татарча җөмлә чыктым аркылы күпер дип төзелми. Сезнең шул ук Коръән тәфсирендә дә хәзрәт чыктым аркылы күпер дигән сүз төзелешләре бик күп. Сезнең әлбәттә укымышлылыгыз, белемнәрегезне беркем дә шиккә алмый. Сезнең инде приз аппаратында да мин күп аралашам. Сез иң абруйлы, иң яхшы, иң әйбәт, иң белемле хәзрәтләрдән саналасыз. Әмма менә җөмлә төзелеше татарча түгел. Шуның өчен һәрхәлдә сезгә менә кабат чыгарсагыз үзегезнең Коръән тәфсирен, җөмлә төзелешен карап, әлбәттә менә бар иде шундый безнең яхшы мөхәррир, минем якташым, мактаныйм әле, Наис Гамбәр. Менә ул Рабит Батулланың Коръән тәфсирен редакцияләде. Менә шундый мөхәррирләребез андый ук дәрәҗәдә булмаса да бар бит алар. Ни өчен менә шуларны файдаланып, шуны җәлеп итеп, аның инде Фәрит Сәлмән тәфсиренең астында редакторы Рәшит Минһаҗ, гына әйтәм инде мин, яки анда редакторы, мәсәлән, Рәфик Юныс бик яхшы редактор, мөхәррир. Шулай итеп куйганнан гына бит сезнең нигезгә бер зыян да килми. Бервакыт шундый календарь чыгара башлаган, әйдә исемләп сөйләшик инде. Бәхетле календаре чыгарган, мин нигә шалтыраттым. Казан шәһәренең казые иде. Мәхмүт хәзрәткә. Мәхмүт хәзрәт, мәйтәм, менә Авиценна дип язгансың, мәйтәм, ну бит инде мөселманнар, татарлар бит менә.